Сәлам дуслар, бу Әкият сөйләмә проектының чираттагы чаралышы һәм без бүген «Өч кыз» дигән татар халык әкиятенә анализ ясыйчакбыз. Кызлар кем кыскача эчтәлеген сөйләп бирә? Әйдәгез мин. Өч кыз татар халык әкияте һәм аның эчтәлеген иде. Яшәгән булган ди бер ана, аның булган ди өч кызы, үзен бирелеп аларны үстергән, тәрбия биргән. Һәм кызлары берсе артыннан берсе кияүгә чыкканнар да һәм аналар өеннән китеп барганнар. Шулай көннәрнең бер көнне бу ана чирләгән һәм урмандагы дустын тиенне чакырып, үзенә кызларын чакыртырга кушкан. Һәм тиен кызларны эзләп шапкан инде. Беренче олы кызына килгән вакытта кыз эләгәннәрен чистарткан булган һәм тиеннең сүзләрен ишетеп, ул аңа хәзер эшләрне эшләп бетерәм дә барам дигән. Тиен моңа ачуланып, алайса син гомер буе шул эләгәннәрне ю дип әйткән дә, аны гөберле бакага әйләндергән. Икенче кызына киткән. Икенче кызы тиен килгән вакытта киндер суккан булган һәм тиеннең мөрәҗәгатен ишетеп, иртәгә ярминкә менә хәзер эшләремне эшләп бетерәм дә, тукып бетерәм дә, әниемә шуны чабам дигән. Тиен дә моңа ачуланган, алайса гомер буе шул киндер белән бул дигән дә, аны урман көчкә әйләндергән. Өченче кызы тиен килгән вакытта камыр баскан булган һәм тиеннең сүзләрен ишетеп, шундук бөтен эшләрен ташлап, кулларында юмыйча әнисенә чабып киткән. Һәм тиен аңа син гомер буе бәхетле булачаксың, кеше сине гел яратачак дигән. Һәм чыннан да шулай булган, кызны бөтенесе яраткан, бөтен кеше аны хөрмәт иткән. Һәм шуның белән әкият тәмамлана. Кызлар, нинди фикерләрегез бар? Кем нәрсә әйтәсе килә? Миңа калса, бу әкияттә иң беренче күзгә оятылып торган проблема ул ата-аналар проблемасы инде. Һәр вакытта әти-әниләрне кадерләү анда, әниләргә карата мәхәббәт, мәсәлән, балалары шундый аның начар, берсе яхшы кыз булган, шул яхшы булган аркасында, әнисен сөйгән аркасында гына ул бәхеткә ирешкән дигән фикер туа инде монда. Балаларга миңа калса шуны әйтергә телиләрдер. Бәлки сездә башка төрле фикерләр бардыр. Ни нәрсәгәдер әкиятләрдә и бүтән ниләрдә әсәрләрдә нәкъ менә төпчек кыз әйбәт образ буларак, калган кызлары начар образ буларак бара, тормышта киресенчә кебек. Но без ярыймы мин әйтәм? Без өч кыз тоже иде, поэтому мин дә үземне начар дип, но Рәмилә апай безнең олы, ул күбрәк менә шу әсәрдәге төпчек кыз образына туры килә кебек. Ну, безнең гаилә буенча гына инде белмим, бәлки. Минем дә әйтеп китәсем килә, без гаиләдә шулай ук өч кыз, һәм мин төпчеге булып торам. Дөрестән дә менә олы апам, ул күбесенчә бездән җаваплырак һәм ул дөньяга икенче төрле карый. Ләкин мин әйтмим, минем уртанчы апам һәм үзем теге дөньядан отстраненный димез инде, андый түгел. Барыбер ул ничек дип әйтим, яшькә дә карап тор инде, ләкин бу әкияттә чыннан да теге олы апа, уртанчы кыз ничектер башкачарак бирелгән. Һәм шулай ук әйтәсем килә, менә монда ниндидер шул олы апамы, ул кеше кыз булсынмы, ул ничектер шундый образга кайтып кала, ата-аналардагы булган амбицияларны, ата-анадагы булган теләкләрне үтәүче шул анда теге менә мин телим врач булырга, мәсәлән, бәләкәй чакта. Мин врач булмадым, менә минем балам врач булса, менә шунда мин рәхәт булам. Менә монда тоже шулай бирелгән, миңа калса теге ничектер ата-аналар үзләренең нидер кызыксынуларын балада реализовать итәләр һәм монда да шул ниндидер баланы артык идеаль күрү, ну, белмим, бәлки ул кызыңдан да эшләре булгандыр, бәлки аңадан да камыр басып тирәсе булгандыр инде, белмим. Миңа шулай. Менә бит инде ул һәр әти-әни шулайдыр инде ул һәр әти-әни тели аның баласы аны хөрмәт итсен өчен, хөрмәт итсен диеп, но ләкин менә бу әсәрдә, әкияттә ике төрле караш күренә.
ике өлкән кызы аның уйлый, менә эшләремне башта эшләп бетерим, үзләренең эшләрен алдыңрак бары өстенрәк итеп куялар, әнисенә караганда эшләремне эшләп бетерим, аннары аңарга барырмын дип. Ләкин менә тагын бер караш, ул кечкенә кызы әниенә хөрмәтен күрсәтә дим икән. Монда ике караш белән дә килешергә була дип уйлыйм. Миндә әйтеп үтәсем килә, менә татар халкында бик күп әйтемнәр, мәкальләр ата-ана белән бала мөнәсәбәте турында. Һәм берсе әнинең күңеле балада, баланың күңеле далада диләр. Бу бик каты дөрес. Менә шушы әкияттә дә без аны күрәбез. Чыннан да олы кызлары, беренче, икенче кызы, чыннан да аларның күңелләре далада. Ә менә инде кечкенә кызы, ул әнисен хөрмәтли, кадерли, шуңа күрә һәрвакытта аңа булышырга тырыша, һәрвакытта күңеле белән әни янында. Моны без әкияттән дә күреп өлгердек инде. Ул бит гомердә дә, тормышта да шулай, нишләптер татар халкында төпчекне иркәләү, төпчекне үзебез өчен тудырабыз, гаиләләрдә шулай, безне карар төпчек, хәтта бит менә уллар, бөтен төпчекләр элек-электән татар халкында әти-әниләр белән калган балалар. Аларны тәрбияләгәннәр, картайгач аларны караганнар, ашатканнар, тәрбияләгәннәр. Моны без монда да күрә алабыз. Чыннан да төпчек кызга шушы вазифа кала. Әнисен авыр чакта кадерләп, тәрбияләп, булышып карарга. Тагын әйтсәм, менә яхшы инде менә шулай әниләрне карап тору, беренче чакырганда ук килү. Ләкин монда икенче яктан карасаң, синдром жертвы кебек нәрсә туа инде. Менә ул бөтен эшләрен ташлап, әнисенә китә, индидер үзен беренче ратта үзен карау түгел, башка кешенең улында анасы булса да, ул бар инде икенче кеше, ул шулай ук инде өлкән кеше һәм дә бөтен эшләрен калдыра. Вот мин белмим, шунда ул камырын басып бетереп килсә, шул кызлары эшләрен бетереп килсә, әниләре үлмәс булыр инде, белмим. Ул анда әгәрдән вакыты җитсә инде, тингә йөгереп йөргән анда эш кыз буенча, значит, анасы да вакытта әле яшәгән булыр иде, анда кызлар да бөтен эшләрен бетергән булыр иде. Минемчә, бу ничектер артык сузылып, дигәндер синдром жертваны популярлаштырган әкият дип уйлыйм, белмим. Кемче уйлыгын. Зилә, мин әзрәк синең белән килешәм, ләкин тулаем түгел. Мәсәлән, аналогия китерсәк, әниләр безне үстергән вакытта, без кечкенә вакытта, әгәр дә безгә безнең начар халәтебез булсак, алар да бөтен эшләрен ташлап, безгә ярдәм итәргә киләләр. Алар да тизрәк безне карарга тырышалар. Һәм без дә әниләр олайгач, ничек без бөтен эшләрен ташламыйча, конечно, без аларның бөтен эшләрен ташлап, әнигә ярдәм итәргә дип йөгерәбез. Шундый халәттә булган вакытта, шундый авырлы халәттә булган вакытта, гомумән башка да сыймый, әгәр дә анда юк, бармыйм әле дип калу. Бәлки чыннан да бик каты авыру булгандыр әни. Чыннан да үлем тырнагында ятадыр. Кем белә? Аны да без белеп бетерә алмыйбыз бит. Фараз гына кыла алабыз. Миңа ошамый бу әсәрнең ни булуы. Ахырдан түгел, бер гамәл буенча герой сразу все әшәке. Все, син бәхетле булмыйсың, мин сине бакага әйләндерәм. Кит бар моннан менә шундыйрак форматта, төпчек кыз бер яхшы гамәл эшли дә, ул все аны халык ярата, син идеаль, без сине бөтенебез яратабыз, бер гамәл буенча гына. Мен калса бу пускышыга калып, аны олы яшьтәге кешеләр караса, безне вообще возненавидят. Бу ниләр өчен? Синдром жертвалар, нәрсәләр өчен? Алар өчен строго олыларны хөрмәт итәргә кирәк. Любой бер нәрсә булса да, нинди гамәл генә булса да, без аларны яратырга тиешбез, хөрмәт итәргә тиешбез, потому что алар бездән өлкәнрәк и все всему подобное. Но миңа калса алай дөрес түгел, чөнки төрле хәлләр була. Психологиядә
шундый ни бар, олы яшьтәге, әти-әниләрне әти-әниләр бала тудырган икән, ул аның проблемасы, бу күбрәк әниләргә кагыла инде. Әни бала тудырган икән, ул аның проблемасы, ул баланың дөньяга киләсе килмәгәндә без бит аны белмибез. Поэтому раз син тудыргансың икән, это уже твои проблемы. Синең бала сине карамый икән, это ни түгел дип, начар түгел дип инде. Психологлар фикеренчә белмим, ләкин кем килешә, олар белән килешми, мин знаю. Менә без бу әкияттә шулай ук күрәбез, кызларны я бакага, я үрмәкүшкә әйләндерәләр. Менә бу бакага һәм үрмәкүшкә әйләндерү ул бит инде очраклы гына түгел. Ул бәлки инде булса символлар белән бәйледер. Һәм менә диген, ул төпчек кызны как бы халык сине яратыр дип әйтә. Чөнки менә әйтәләр бит, кеше сине яратсын өчен, син үзең яратырга тиеш дип. Һәм менә бу очракта да без әнисен яратканын күрәбез һәм аны реально дип әйтик инде, халык үзе дә ярата торган була. Менә ул Чиен образы бу әкиятте шулай ук менә ул безнең бүгенге көннән карасаң, ул безнең әби бабаларыбыздыр инде. Аларның бит инде менә электән өйрәтелеп килгән сез әтиләрне яратырга тиеш, ул һәр әти әни телидер инде. Но хәзерге вакытта ничектер балаларны барыбер үзләренә күбрәк игътибар итсеннәр өчен дип өйрәтәләр күбрәк минемчә. Менә Чиен образы, менә син әти-әниң янына бармыйсың, мин сине берле бакага әйләндерәм. Ансы инде безнең әби бабаларыбыздан киләдер инде ул. Элек бәлки шулай булгандыр. Хәзерге вакытта минемчә әти-әниләрне хөрмәттәргә кирәк икән, барысы да белә. Но ләкин ничектер балаларга азрак өйрәтәләр димме соң. Һәм менимчә бу кеше кызда тагын бер әйбер бар, ул әле сепарация үтмәгән. Әйе, чөнки менә зур кызлар ничектер үзенең тормыш белән яшиләр инде, алар анда иренне анда ярминкәгә нәрсәләр тукымалар тегергә, анда савытларны юырга. Бу ничектер менә, ой, әни, теге барыбер без инде үскәч әниләрдән аерылабыз, сепарация происходит әле. Күбесендә ул коман юк, минем дә әле стадияны узам гына. Һәм менимчә бу кеше кыз әле сепарация узмаган, шуңа күрә шулай беренче чакыруга әнисенең бәлки тиен аша белдерелгән анасының манипуляцияларына бирелә һәм шулай тиз генә шундый карарлар кабул итә. Менимчә тагын татар халкы әкиятләрендә шундый бер бар, из крайности в крайность дигән. Ул менә яхшы булса, ул менә 100% яхшы була. Начар булса, ул менә прям вообще начар була. Дидер теге урталык юк. Менә шул кызларда да менә казалось бу уртанчы кыз бит менә һәр эшне эшләп бетерәм дә киләм дигән, тукып бетерәм дә. Ләкин аны булай дип бит, хотя бы бераз көтеп торам дигән соң, иләндә уже үрмәкүшкә түгел, белмим, теге ничектер аларга хата право на ошибку дим инде, менә хата ясарга аларга вообще мөмкинлек юк. Аларга менә бөтенләй бер дөрес булсын, прям идеально булсын алар өчен. Сез ничектер уйлыйсыздыр? Хәзерге тормыш белән караганда, мондый сюжет дип әйтик, була алмый бит инде шунлыкта. Чөнки, мәсәлән, алсын әни бер нәрсә эшләде ди, син аны янына сразу йөгерә алмыйсың. Теге кичкенә кызы ул әйтә, бер сүз дәшми, тәрзә кага да тиен, ул йөгерә артыннан. Син бит инде бөтенләй бер ташлап китә алмыйсың, анда калдырып. Менә мәсәлән, син барасың балаларны садикка, аларны калдырасың юлда, әнигә дип чабасың, әйме? Бу уйлап бетерелмәгән. Бу татар халык әкияте күренеп тора инде, халык аны. Булай өстән генә шунда балаларга өстән генә фикер биргән инде. Аларга бик тирәнгә кип китмәсен өчендер инде ул. Багайын. Аннан соң Халык, менә бу татар халык әкиятләрен укып, миңа калса, кирсенчә ниндидер бер рамкаларга салалар кебек балаларны. Менә шул Зиләнең ни буенча да из крайности в крайность, син әйбәт, потому что менә шулай эшләдең, син начар, менә бу эшләгәнгә. И менә шул бер ниләргә генә салып, кешеләр бер төрле фикер йөртә кебек, һәм татар халык әкиятләренең бу минусы дип уйлыйм.
синең сүзләрең менә тулыландырып әйтеп куям. Менә әсәр әкиятнең ахыры да менә шулай бетә бит инде ул. Менә син әниң янына баргансың икән, барлык кеше сине, бөтен кеше сине яратыр дип әйтәләр, әйме? Ни өчен мөһим ул кемдер чтобы сине яратсын? Кемдер ярату, главное син үз-үзеңне ярат, иң мөһиме шул бит инде. Үз-үзеңне ярату бала чактан ук безне өйрәтәләр. Менә син шулай яхшы иттереп эшләсәң, барысы сине ярата. Ул кешенең яратуы нәрсәгә кирәк соң ул? Мин шулай дип уйлыйм. Менә син әйтеп киттең, кешеләрнең яратуы нәрсәгә кирәк дип. Ләкин монда как бы әни турында сүз бара. Әнинең яратуы турында сүз бара һәм ул сине тудырган, мәсәлән, ул сиңа тәрбия биргән, ул сине кеше иткән дип әйтеп була. Ләкин син бит инде аның яратуына мохтаҗ да. Без һәрберебез әниебезне сагынабыз, һәрберебез әнине яратабыз һәм шулай ук ул да безне ярата. Ул бездән нинди дә булса адымнар көтә, ул үзенә кирәк чакта бездән ярдәм сорый. Һәм миңа калса, менә әнинең яратуы ул безгә кирәк. Әнинең яратуы кирәк, ләкин син мине дөрес аңламадың. Әкиятнең ахыры бит инде шулай бетә. Әнingә барсаң, әниң сине яратыр түгел, халык сине яратсын, халык сине яратыр, шулай дип тәмамлана бит инде. Әнинең яратуы кирәк ул, әлбәттә, ләкин әнигә яхшылык эшләгәннән, бәлки сине барысы да хөрмәт итәдер, но ул бит инде, ләкин ул бит инде беренче чиратта синең үзең өчен. Менә әйтәләр бит, иҗмах әниләрнең аяк астында дип. Без менә әниләрне яратсак, аларны хөрмәт итсәк, әниләр генә түгел, тулайым менә әти, әни, апалар, абыйлар, туганнар, дуслар. Без аларга ярдәм итсәк, без аларны яратсак, алар безне шулай ук яратачаклар. Монда әхлак дигән, тәрбия дигән төшенчәләр дә бардыр дип уйлыйм. Мин тулайым килешмәсенә килешәм, ләкин бер бар бит. Бер сүзсез гаилә, туганнар, ата-ана ул бик мөһим кешеләр инде, алар безнең кеше булып формалаштыручы кешеләр, ләкин алар идеаль кеше дип әйтергә без әйтә алмыйбыз, чөнки менә бәлки ул ана кичкенә вакытта ул кызлары, зур кызларын кыйнаган теге. Син нишләп карамыйсың кичкенәңне? Бәлки менә ничек теге башларны шып калдыргандыр, берәнди шундый ни булгандыр, чөнки в любом случае ата-аналар, кеше ана булса, ул идеаль кеше дигән сүз түгел, чөнки все мы не без греха. Шуңа күрә, белмим, теге ата-ана вот сначала он, потом все остальное түгел, теге ничектер карарга кирәк инде монда. Әгәр дә синең ата-ана белән мөнәсәбәтең шундый якын икән, әлбәттә, анда мин дә шулай эшләр идем, чөнки менә ата-әниләрем белән шундый. Ләкин сине әниң гомер буе ничектер кыерсытып яшәсә, һәм сиңа аннары соңгы көндә гой кызыма ярдәм кирәк әле дип дисә, белмим инде. Как бы и хочется, и колется, и бер яктан. Шул сезнең бәлки башка фикердер. Слишком идеализированный кебек, или еллардан соң бу әсәрне укучы яшьләр мен калса ни дип караячаклар. Бред инде просто. Менә шул төпчек кызның эшләрен калдырып, 9 яшьләрен калдырып чабуын, алар ни дип уйлаячаклар теге. Үзен яратмый, үзен хөрмәт итми. Бездә әле без теге кайсы якка күчерә белмим шикелле. Әйбәт инде, яни син ярату сразу китү. Ул бит аның үзендә эшләр дә бар я. Менә шул тип шикелле, белмим. Ярыма мин әйтеп китсәм, менә кызлар күп тискәре фикерләр дә булды менә шул төпчек кызга карата. Менә ул бөтен эшләрен ташлап киткән дип, бар психология ягыннан карасаң, ул үзен кайдадыр в позиции жертвы куйгандыр. Ләкин әгәр дә менә шундый ситуация, шундый әйбер булса, сез үзегездә әнигезгә шулай булышмас идегезме дигән сорау туа. Сез дә менә шулай бөтен эшләрен ташлап калдырып, әни үлем җирендә яткан булса,
Менә шундай ачу килә, менә сез шулай бер яктан гына караганга. Икенче икенче яктан караганда, ул бит чыннан да шундай ситуацияларда син бүтән җаның тәнең белән үзеңнең әни янына барга, син үзеңне тиеш диеп саныйсың дип әйтергә кирәк инде. Аннары соң килешәм, Әдиләнең сүзе бу әкият бигрәк идеализированный, идеаль күренә. Әгәр дә менә бу уртанчы һәм олы кызларның үрмә күчкә әйләндермичә, гөберле бакаларга әйләндермичә, әкиятне үзгәртеп язсаң, моны ничек уйлыйсыз, балаларга тәкъдим итеп була микән? Менә Рәйлә әйтмешли, төпчек кызында әхлак күренә, аның тәрбияле булуы күренә. Моны бераз үзгәртеп язсаң, бу әкиятне балаларга тәкъдим итеп була микән? Үзгәртеп язсан, аннары әкият форматына туры килмәячәк инде, аның мәгънәсе булмаячак кебек миңа. Миңа калса, бу әкиятне үзгәртеп була. Слишком идеализированныйдан бераз. Һәм ул ул балаларга менә дигән әкият булачак. Ул тәрбиягә, шулай ук әхлакка өйрәтә, аларга тормышның мәгънәсен күрергә ярдәм итәчәк. Мәсәлән, болай дип үзгәрсәк, шулай ук зур кызда бүтән эшләрен эшләп бетереп, анасына килсә, кече кызы да эшләрен, тугымаларын тукып, әнисенә килсә, һәм өч кыз да бергә анасы кырында җыенып, анасына рәхәтрәк була бит, өч баласын да күрү. Да уже другой смысл була кебек, то что вот бердәмлек булгач, гаилә бөтенебез тату, бәхетле яшибез, халык та бөтенебезне ярата. Бүтән төрле мәгънә килеп чыга. Әтегендә төпчек кыз гына молодец. Әнисе инде. Менә хәзер бит инде, менә уй килде хәзер генә. Хәзер без паранклар заманасында яшибез бит. Менә әгәр яшьләргә туры килә итә торган итеп, без үзгәртсәк, мәсәлән, әнисе шулай ук берәр кемне җибәрә. Мин анда авырып китте, мин анда үлем хәлендә ятам дип. Кемнәр килә, мәсәлән, алар күрәләр, өйдә өстәл тулы ризык, ул үзе теге рәхәтләнеп тора, менә мин сезне тикшердем, это пранк дип. Мин монда уйлап утыра торгач, гел башка фикер килде. Ничек гел татар халык әкиятләрендә хатын-кыз образы. Каян да иратылар. Кайсын алма, анда ират юк. Иратлар гаилә проблемасын чишмиләрме әллә? Аларга сугышып, анда кайдыр далада тамгатырларны җиңеп бириләрме? Кая алар? Гел ата-ана арасында әни һәм балалар, балалар арасында кызлар инде. Иратлар гел юк. Кайларның аталары, абыйлары ярар инде тумаган дисәң инде. На аталары булар тиеш инде. Һәм нишләп атасы гаиләсен калдырып киткән, бәлки менә шул психологик проблемалар кызларда теге аталары булмаганга барлыкка килгәндер, шулай ук теге ничектер шул әтисе әйтсә, кызлар менә анагызга гел булышырга кирәк дип, бәлки зур кызлар да булышыр иде, монда теге отец ушел за хлебом кебек инде, теге әти булмагач, бәлки әти юк проблемасы монда. Менә халык авыз иҗаты бәлки менә ират язгандыр, һәм шуңа күрә кеше бит инде үзе турында язырга яратмый. Бәлки ул теге гаиләсе турында, хатыны, балалары турында язгандыр. Һәм монда тагын бер детальга игътибар итәсем килә, ул тиен монда бераз тиңдидер 200 килеп чыга. Теге ул бер карасаң яхшы персонаж, бер карасаң начар персонаж. Теге кешеләрне бакалга, үрмәкүчкә әйләндерүче начар була бит инде бер карасаң, теге ага шанс та бирмәй һәм анага нинди рәхәт, аның ике кызы, берсе бака, берсе үрмәкүч, шунысында белмим, теге тиен монда вообще положительный персонаж түгел инде, шулай ук инфантильный, теге карарларны тиз кабул итүче. Ул икенче яктан ярдәмче ролендә үтеп бит инде тиен. Шулай ук син әйтеп киттең, ул бакага, үрмәкүчкә әйләндерә. Һәм нәрсә дип әйтәсем килде? Оныттым анарсы. Тиен бу ананың 4нче кызы кебек. Аның услугаларын нитеп бирә торган. Төпчектән дә нижрак. Төпчек ярар чабып килә. Тиен
Яра хәзер и чыгып китеп, үч кызын эзләп, миңа кызык, ул әсәрдә әкиятте бирелмәгән бугай. Ул кызлар бөтенесе бер авылда тора, что ли, что алар сразу чыгып киләләр. Һәм тиен бәлки бу әкиятте тон күрше ролендә күрше бар бит инде теге гел гаилә хәлләренә кысылучы теге. Менә синең кызың Фирая начар. Менә теге Мәрьям булышы яхшы. Теге күршеләр теге татар нинде күршеләр инде шунда теге бәя бирүче булып тора менә шунда да. Гайбәт сөйләүче күбрәк. Менә шул багага нигә әйләндерүче теге күрше күзлегеннән ул ничек күренә теге бага кебек күренәме, үрмәкүшме яисә теге идеаль алиһә анда гомер буе син яратылсын менә тиен машиндер неоднозначный персонаж монда. Тан комментар фикерләре бар. Һәм сорау туа бу әкиятне ничә яшьтәге балаларга укытырга тәкъдим итәр идек. Миңа калса, вообще укытмаска. Но әкиятләр мине яратмас инде фольклор укытучылары. Әкиятләр устарелый формат кебек. Мин әйттем инде, бер границаларга безне итәләр. Вообще укытмасыйм, но әзрәк теге яхшырак якка чыксак, 16 яшьтән олоракларга, вообще балаларга укытмаска кирәк. Менә 16 яшьтән оптимальный 16 и анда чиксезлеккә кадәр. Менә ул устарелый вариант дисең бит инде син халык авыз иҗатын. Ләкин менә хәзерге көндә сез нинди әкиятләрне беләсез балаларга сөйли торган? Без һәрберебез балаларга шул теге халык авыз иҗатыннан, Габдулла Тукай, Абдулла Алиш, мәсәлән, иҗатыннан алып әсәрләрне, әкиятләрне сөйлибез. Ә менә хәзерге көндә андый кирәкле, мәгънәле әкиятләр бармы соң? Мен мәсәлән племянница Шүрәлне яратып тыңлый. Хамыр карасаң Шүрәлдә инде шул сейерендер бармагын кыстырган кешегә авырттырган. Шул һәм бу әкиятне ничә яшьтә укытырга дип әйтсәк, мин киресенчә теге бала чакта ниндидер балага ниндидер менә шул ата-ананы хөрмәтергә кирәк дигән шуны теге фундамент буларак аңа заложить итәргә дип әйтсәм идем. Аннары теге үсә бара, иштер үзе аңлар иде инде теге нишләр кирәген. Бу теге идеаль вариант буларак теге ата-ананы хөрмәтергә. А дальше как пойдет инде. Шул уку яшенә килгәндә, миңа калса, әкиятләрне бит аны мәктәпкә кадәр анда башлангыч сыйныфлар укый. Алар инде безнең кебек монда тирән шундый жертваларында сепарациялар күп мәгънәләр аңламыйлар инде. Миңа калса укытсалар ярый. Чөнки әтиәнигә хөрмәт инде ул диле әйткәнчә фундамент нигез булып тора. Ансыз бу дөньяда беренче алмый. Ул башка кешеләргә карата мәхәббәтне дә шул иң беренче ата-аналардан чыга инде. Алар өйрәтә. Шул мәгънәдә инде. Мин дә сезнең белән килешәм. Әгәр дә бу әкиятне үзгәртеп язган булсалар, менә шушы әйтеп үткәнчә олы кыз һәм уртанчы кызны үзгәртебрәк һәм бәлки тәмамланган җирен үзгәртебрәк язган булсалар, моны 3 яшьтән дә алып укытырга мөмкин. Чыннан да мәгънәсе яхшы. Иң ахырда мәгънәсе яхшы, ләкин менә шушы уртанчы кызлар белән олы кызларны кешелек сыйфатларын алып ташлап, үрмәкүчләргә, бакаларга әйләндерү чыннан да балаларны куркытырга мөмкин. Шулай бит. Шуңа күрә, әгәр дә үзгәртелгән вариант булса, моны 3 яшьтән дә укытып була дип уйлыйм. Менә әле һәрберебез үз фикерен әйтеп чыкты, әйме? Бәлки бу әкиятне гомумән үзгәртергә кирәкмидер. Ул менә Әдилә әйтте, устарелый дибрәк, әйме? Менә без ул кызлар урында кемдер өлкән кызлары кебегрәк бәлки шулай эшләр иде, эшен эшләп бетереп, аннары гына әнисе янына барыр. Кемдер бөтен эшләрен ташлап йөгерер идек, чабыр идек әниебез янына. Менә бездән соң буыннар дип, буыннар бу әкиятне гомумән бред дип әйтерләр дип әйтте, әйме Әдилә? Бу безнең әтиәниләр, әби балаларыбыз кичкенә кызның кичкенә кыз әнисе янына чабуын ничектер барыбер дөрес эшләгән дип әйтерләр иде. Менә бездән соң буыннар өлкән кызларын дөрес эшләгәннәр алар. Алар бит инде үзләренең эшләрен бетереп, шулай шуннан соң гына әнисе янына барырга тиешләр, дөрес эшләгәннәр дип, өлкән кызларның дөрес эшләгән дип әйтерләр иде инде. Һәм менә бу әкиятне
үзгәртмәсәк тә бер җирендә ул барыбер менә безнең әби бабаларыбыз буыннарына да туры килә һәм бездән соң булачак буыннарга да туры килә. Әкиятләрне обычно йоклар алдыннан укыйлар бит инде, диме? Менә күз алдына китереп карыйк. Мин йоклыйм, мин кичкенә бала, һәм миңа әни укый әкият. Булган диме, укый, һәм ул бармаган әнисе янына и гомерлек бакага әйләндергән. Тегесен үрмә күчкә әйләндергән. И как спать инде после этого? Ничек йокларга? Анда инде йокламыйсың, төнне уйлап чыгасың. Әгәр дә менә әтине тыңламасам, мин әнине тыңламасам, гөберле бакага эләгәм дип билме? Зато нидә тыңлаучы балалар үсәчәк кабат. Алар фикеренчә шулай инде. Әгәр дә балаша уйласа, анда инде әниләр сүзен тыңлаучы, бернинди аңа каршы сөйтмичә балалар туачак. Тумый инде үсәчәк дигәнне. Ул элек бәлки шушы әкият аша ничектер балаларга нәрсәләр әйтеп булгандыр. Ләкин хәзерге балаларны сез карагыз, аларга берәр сүз әйтсәң, әйтмәсәң, алар үзләре синнән акыллырак. Алар бер дә уйламыйча, курыкмыйча гөберле бакага, анда үрмә күчкә әйләнәм диеп, алар сездән хәйләкәрлек була ул. Белмим, булай гына балага югынты ясап булырмы икән дип белмим. Дөрестән дә хәзерге балаларны ничем не удивишь дигәндәй. Менә Наталья да әйтеп үтте, алар бу әкиятне бред дип кабул итәчәкләр дип. Шуннан да хәзерге балалар, алар бит теге ниндидер китапларда рәсемнәр карап, ой нинди матур кыз, нинди матур малай дип анда төрле хайваннарны карап утырмыйлар. Алар YouTube'та утыралар күбесенчә. Менә минем үземнең дә племянницаларым бар. Алар YouTube'тан күбрәк видеолар карыйлар. Үзләре кебек балаларның анда нәрсә эшләп йөрүләрен, распаковка ие. Һәм алар шуннан да инде теге бу әкиятне бред дип кабул итәчәкләр. Естественно, анда әдәбият димен YouTube'да андый теге тәрбиягә өйрәтә торган видеолар юк. Анда повседневка. Кичкенә чактан куркытып үстерәләр кебек әкият, әкиятләрне укытып. Анарсың Рәйлә белән тулаемча мин синең белән килешәм. Чыннан да хәзерге балалар, алар бик кызыклы, алар бит менә мультикларда карыйлар бит инде. Ул мультикларда өчен фантазияга корылган әйберләр, һәм ул аларны аңлый бала. Ул фантазия икәнлеген аңлый. Ә менә элекке вакытта яшәгән безнең бабайларыбыз, анда прадедлар, алар бит прабабушкалар, алар бит менә әкиятләрне бәлки менә шулай итеп кабул иткәннәрдер, чын барлык итеп кабул иткәннәрдер. Ә хәзерге балалар әкиятләрне ул чын барлык итеп кабул итми. Чыннан да фантазия итеп кенә кабул итә, һәм аларга бәлки әкиятнең аның хәтле йогынтысы да төшмидер. Менә әби бабайлар дип әйттең бит инде син. Ләкин ул вакытта теге халык аваз иҗаты булгач, анда теге китаплар да, ниләр дә булмаган бит инде. Ул теге һәрберсе бәлки ул әкияткә нәрсәдер үзеннән истәп тә баргандыр. Шуңа күрә ул шундый килеп чыккандыр бәлки. Һәм менә бу әкиятләрдә дә сөйләнә ул монда. Бу әкиятдә әтиләрне дип әйтәм инде, хөрмәт итү аларга барыбер менә русча әйткәндә кто в старости сиңа стакан воды подаст дигәндә әйтәләр бит инде. Менә шуны ул хәзер дә өйрәтәләр, ләкин менә әкиятләрдә нинди генә проблемалар турында сөйләнми. Без, минемчә, менә бездән соң, менә минем энем, миннән 3 яшькә кичкенәрәк, аңарда ул кадәр үк андый рамкалар юк менә бездәге кебек. Ул безнең әтиәниләр русча әйткәндә определенный рамкаларда үскәннәр. Менә булай син итәргә тиешсең, булай булырга тиеш. Кем белә ул ничек булырга тиеш икәнен инде. Әтиәниләрне хөрмәт итәргә кирәк дип мин саныйм. Ләкин менә монда безнең төрле фикерләр туды. Кемдер кирәкми дип саный теге. Менә әйттем бит инде, кемдер өлкән кызларның, менә безнең арабызда да монда төрле фикерләр китте. Кемдер өлкән кызларны дөрес эшләгән, үзенең эшен эшләп битерсен дип әйтте.
ләкин ул балаларны бер төрле генә рамкада үзен тотырга дип өйрәтү дөрес түгелдер дип уйлыйм. Һәм нәтиҗәгә килсәк инде, бу әкият теге бер үк однозначно гына булмады, монда төрле карашлар безнең булды. Һәм без бөтенебез дә әти-әниләрне хөрмәт итәргә кирәк дигән фикергә килдек, ләкин ништер бүгенге көн күзлегеннән караганда барыбер үзеңне дә ничектер кайгыртырга икән белдек. Шуның белән бүгенге сөйләшүләребез тәмамдыр. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Пока-пока.